Айгөл Әхмәтғалиева. Зәңгәр күлмәк. Беренче кисәк. Өченче катка экскалатор белән күтәрелгән шәйгә Зәринә аягындагы без үкчәле туфлиләренә үртәлеп, күңеленнән генә үзен әрләп ташлады. Мондый сәүдә үзәгенә керсә сәгатьләр буе сәяхәт кылып йөрисен белми идеме? Ниндидер кәттә очрашуга җыенгандай, гадәттәгечә киенеп ясанып чыгып киткән булды. Акыллы кешеләр әнә урамда итеп алырдай булып кыздырган кояшны куркытмаганнар, ылысы кешесе майка шортыдан, аякта артсыз башмак, урамда да, кибеттә дә, кайберсе эш урынында да шундый кыяфәттә йөри бирә. Зәринә исә буеның зифалыгын, биленең нечкәлеген күрсәтеп торган шәмәхә күлмәген киеп алган булды. Шуңа ишетеп, күк туфлиенең дә кимә бранлы, очлы үкчәлесен сайлады. Кулына тоткан йылтыр каптырмалы кечкенә сумкасы да шундый төстә булгач, яшь хатын үзе бар булган белән сирен чәчәгенә охшады да калды. Биленә тиклем төшеп торган шома кара чәчләрен кыстырып җыеп маташмады. Булай таратып салганда, уң як яңагында, колак тирәсендә элекке бер тиен чаклы каңгырт миңе кеше күзеннән яшеренеп кала иде. Яратмый да инде Зәринә шул тамганы. Әнисе әйтә торган иде. Сылулыгыңа күз тимәсен дип тамгалаган сине Ходай. Геләннәр кайгырма дип юата иде. Кирелгән кыш канатына охшап торган кашлар бер караганда зәп-зәңгәр, икенче бакканда яшел төскә керүче төймәдәй түгәрәк күзләр теләсә кемнең карашын үзенә тартып торырлык шул. Кем белә, әнисенең сүзләрендә хаклык та бардыр. Баскычтан читкә атлауга хатын-кыз тиз-тиз генә тирә-якка күз ташлады. Берәр почмактагы кафега барып, урындыкка чүмешәсе, аякларына ял бирәсе килде. Гадәттә, кәефсез чагында кибеткә кереп, нинди дә булса яңа кием, бизәнү-төзәнү әйберсе сатып алса, дөньясы түгәрәкләнеп китә торган иде. Бүген күпме йөреп, җанына яткан әйбер карага тап булмады. Алтын бүлегенә күзен иркәләргә дип кенә сугылган иде. Карый торгач, бармак йөзедәй киң, үреп эшләнгән чылбырга карашы беректе дә калды. Шкатулкасында алтын-көмеш чылбырлары җитәрлек иде. Муенындагысы да затлыдан, Бәхтияр аның ишәйберне сайлый белә. Сәбәпле-сәбәпсез хатынын сөендереп кенә тора. Зәринә витринаны ачтырып, күзе төшкән чылбырны әйләндереп, тулгандырып карады. Кирәк тә түгел инде. Шактый инде алар миндә дип, үз алдына гына сөйләнеп куйды. Аның һәр хәрәкәтен, һәр ымын электреп алырга гына торган сатучы кыз: "Сез кирәкмәгәннәрен тапшыра аласыз. Нәкъ менә акция вакыты граммын 850 сумнан кабул итәбез. Иң югары бәя әлегә бездә генә", диде елмаеп. Зәринә ирен чите белән генә көлемсерәп куйды. Мондый гына акчаны ул аяк өсте тамак ялгап алган арада да туздыра. Муенындагы чылбырны салып, сатучы учындагысына сузылды. Киеп, көзгә алдына баскач, бер тын үзенә сыкланып торды. "Ярар, салып маташмыйм, килешә кебек", диде, артык ышанмыйча гына. "Бусын алып калыгызсың, тузан җыеп ятканчы." Хатын иренең яңа ел бүләген бер нинди хиссез нисез кызга сузды. Шешен малайлар кебек кистергән сатучы кыз перчаткалар киеп, чылбырны бик җентекләп тикшерде, үлчәүгә куеп Зәринәгә күрсәтте. Аннан махсус кайчы белән тураклап, кечкенә пакетка тутырды да, җитез бармаклары белән калькуляторга төрткәләгәч, "Үзегезнеке төп төгәл 9000лек" дип санап бирдем. "Шуны чигерсәк, миңа 20 генә мең түлисе кала", дип бүлдерде ул. Яна калькуляторга елгән кызга ирен кырые белән генә елмаеп. Үз-үзенә ясаган әлеге бүләк тә хатынның җанына җылылык истәмәде. Ул түр тәрәзәләр янындагы кафетериядан зур бокал белән коктейль сатып алды да, түгәрәк өстәл янындагы урындыкка килеп утырды. Сумкасын янәшәгә куйгач, салам аша озаклап коктейль суырды. Тешләрне камаштырырлык бик салкыны, әшкелтем татлы әфлисун тәме аның кәефен бер кадәр күтәреп җибәргәндәй булды.
Бүген иртән ире белән дә тагын сүзгә килеп алдылар. Өйдә утырып акылдан язганымны көтәсең бугай, эшкә чыксам, Зәринәнең әлеге сүзләренең дәвамы изелеп калды. Түшәмнән идәнгә кадәр сузылган көзге алдында галстугын бәйли алмый азапланган Бәхтияр калын кашларын җыерып издереп әйтте. Бишә, туеп сикерәсең. Башкорт ягыннан булган Бәхтияр хатынына бишә, кәйфа ярата шәп чагында бишәм, бишәкәем дип дәшәргә ярата. Бу юлы да ул сул аягыннан торганга охшаган иде. Хәер, Зәринә эшкә урнашу турында сүз кузгатса, һәр икесенең тәгәрмәче кирчеккә терәлә дә кала. Бүген дә нәкъ шулай булды. Зәринә ап-ак мамык халатына төренеп, ялгыз каен кебек басып калды. Бәхтияр барсеткасын култыгына кыстырып, җитез адымнар белән чыгып югалды. Зәринә бушап калган бокалны читкә этәрде. Сумкасыннан түгәрәк көзгесен алып, бик бирелеп, үзенә күз төшерде дә, нәрсәдәндер канәгать булмыйча, дымлы салфетка белән иренендәге буявын сөртте, ялтырап торган алсу иннек ягып куйды. Шуннан соң гына урыныннан кыймылдап, икенче катка юнәлде. Хатынның кием салым карап йөрү теләге бая ук сүрелгән иде. Кирфеген күтәрер-күтәрмәс кенә атлаган шәйгә алдында торган манекенга килеп бәрелә язгач, кисәк кенә читкә тайпылды. Һәм кырт чаккандай туктап калды. Карга канатыдай кап-кара манекен егеткә ачык зәңгәр төстәге шакмаклы күлмәк кигертелгән иде. Хатынның йөрәге дертләп китте. Бик кадерле нәрсәгә тап булгандай, ипләп кенә әлеге күлмәкнең җиң очларын, күкрәк тирәсен сыйпап карады. Аннары үз халәтеннән үзе читенсенеп, бер-ике адым арткарак атлады. Зәринәнең күңел сандыгында сакланган зәңгәр күлмәк хәзер аның тап каршысында тора иде. Дөрес, хәзергесенең тукымасы да ярыйсы гына затлы күренә. Тимәләре дә ике күзле үтә күренмәле, гади генә тимәләр түгел. Шулай да күлмәкнең төсе дә, вак-вак шакмаклары да үзәкне үзәр дәрәҗәдә якын, үз, газиз иде. Тормыштагы яңа, хәзерге роленә тәмам күнегеп беткән хатын мизгел эчендә яшүсмер чагындагы самими, бер катлы Зәринәгә әйләнде дә калды. Шушы күлмәкнең күкрәк турысына башын төртәсе, борын канатларына ягылып кала торган таныш исне иснәп, исерәсе килә. Бу тилемсә уйдан кыенсынып, тирә-ягына карады. Үтеп-ситеп йөрүчеләр аның уен күзләреннән укып, бармак төртеп көләдер кебек тоелды. Ул арада пыяла ишек буена ак блузка, кыска кара итәк кигән сатучы кыз килеп җитте. Сезгә ничәнче үлчәм кирәк? Соңгы модельләребезнең берсе Англиядән кайтып кына җиттем. Автоматта да юа аласыз. Кибеттә йөргәндә шәрки урынына әрсезләнеп күзгә кергән сатучыларны Зәринәнең җене сими иде. Бу юлы кыркуланмады. Мин карыйм әле, соравым булса үзем эндәшермен дип, итәгатьле генә дәшеп кызны бүлдерде. Күлмәкне сыпырып та, якынрак килеп тә, читкәрәк тайпылып та карады ул. Соңгы модель имеш. Ә моннан 15 ел элек бер авылда туып, бер урамда уйнап, бер мәктәптә укып үссәләр дә, Зәринә өчен Кәрим әллә бар, әллә юк иде. Кая инде? Зәринә кемде? Кәрим кем? Әти-әнигә бердән-бер булган кыз бишектән үк алтын бөртеккә тиң иде. Иркәләп чәченнән сыйпап кына үстерделәр аны. Ашыйсы килгән алдында, киясе килгән өстендә булды. Ул юк дигән сүзне белмәде дә, ишетмәде дә. Әнисе колхозда баш бухгалтер, әтисе зоотехник, акчага интекмәделәр. Мул тормышта кызларын күз карасыдай саклап кына яшәделәр. Пешкән кура җиләге кебек элгергән Зәринә бер мәлне кинәт кенә әлеге тормыштан тәм тапмый башлады. Тиктималдан җаны үрсәләнә, бәргәләнә, читлектәге кыш баласы кебек каядыр талпына иде. Бу халәтнең нигә, ни рәвешле барлыкка килгәнен төшенмәгән кыз аптыраулы караш белән тирә-ягына төбәлде.
Сыйныфташ кызлары иртән килүгә пышмак булып җыелалар да кич чыгу маҗараларын сөйләп чыркылдашалар. Кем белән йөри, кемне озата кайткан, берсе бүлә яңалык уртаклашалар. Зәринә исә ни теге, ни бу якка кушылып сүз каталмый. Аның кич чыкканы да, егетләр белән күрешкәне дә юк. Авылларында бер сылу булса да, егет затын аның артык шибәрлеге өркетә идеме? Әллә үзен бераз тәкәббер, горур тотуы читкә тәрә идеме? Әти-әнисенең караслыгы куркыта идеме? Нәрсә сәбәп булгандыр? Бүтән кызлар белән шаярган кебек, Зәринә белән шаяручылар да, биленнән кышып китүчеләр дә, алъяпкыч кесәсенә язу кисәге салып үтүчеләр дә юк иде.